Бүген айрым матур концерт иртәсен без яңа Зимница авылына юлларбыз. Үзенең гүзәл 55 яшьлек юбилеен якташыбыз Садыкова Расимә Мөнир кызы каршылый. Шушы гомер тантанасы белән аны ихластан тормыш иптәше Расим Җафарович, улы Илдар, килене Эльвира, кызы Илмира, оныклары Алсу һәм Ләйсән котлыйлар. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең. Ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең. Ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә шын күңелдән телим сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Әби белән бабай булдык. Оныкларым бар хәзер, ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә, әти-әниләр булсак та сез әти белән һаман безнең хакта киенеп, без дип акталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанышлар, сәламәтлек юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле Расимә Мөнировна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә,
karşak bulu sine tiyingim, terek bulsun sina ingim. Dünya şatlıkka tulasın, var bulup kanatlarımız, bu bəxtli şaklarımız, gümürlük bulak görürsün. Görlep bargan işin bardan, işler işin gücün bardan, min bəxtli kırmışımdan, ışanışlık işin var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlık işin sin var, ışanışlık işin var. Dayanırlık işin sin var, ışanışlık işin var. Minim şunlayk işin var. Алдагы кытлау хатын без Мәскәү шәһәреннән алдык. Аны Расимә Мөнир кызы Саддыковага багышлап Рәшид Җафарович, кызы Гөлия, тормыш иптәше Акмал, балалары Тимур, Руслан һәм улы Рамил кытлыйлар. Кадерле апабыз, әйе, шулай дип атыйсыбыз киләбез сине бүген. Чөнки туган авылың Вязгайдан безнең авылыбызга килеп төшүеңә бер гомер вакыт узды. Шул арада син абыебызны бәхетле итеп, безгә дә бик якын кешегә әверелдең. Гадәткә кереп китте инде күптән синең матур бәйрәмеңне бергә каршыларга. Бу көнне һәммәсе дә сиңа үз теләкләрен җиткерә. Әлбәттә, без дә читтә кала алмыйбыз. Онлайн гына булса да котлап китәбез. Чөнки син безнең өчен иң кадерле һәм иң якын кешебез. Сөеклебез. Алтыннар артыннан, кайдадыр куйган маллар артыннан син бер кайчан да җитәргә ахталып яшәмисең. Син барына бәрәкәт дип, аздан да тәм табып яшәргә безне дә өндисең. Шуңа күрә бүген без сиңа Аллаһ Тәгалә биргән саулыгың артмаса да иң мөһиме кимемәсен дип телибез. Уңганлыгың, сабырлыгың, акыл тәҗрибә тулы булган тормышыңда хәзер инде ләззәтләнеп яши торган вакытың җитте. Тормыш иптәшең белән бергә оныкларыгызның, балаларыгызның бәхетенә куанып яшәгез. Рәхмәт, гел безгә ярдәм итеп яшәгәнең өчен һәм кайткан саен җылы каршы алганың өчен. Теләкләрем аз түгеллә, нидер җитми шикелле. Синең бәйрәмеңдә ялгыз калуларың икеле. Ирең янда, балаларың сагынышып яшиләр, туганнарың эш пошарга һич кенә дә бирмиләр. Биек таулар артларында зәңгәр томан таралган. Туган көнең хөрмәтенә сагышлар артта калган. Сайрагандай булды кебек, салкын төндә сандугач. Бу без килдек кунакка дип, әйдә җаным ишек ач. Утырышып чәй эчәргә, теләкләрне җиткерик. Сиңа иң күркәм бүләкләр бу бәйрәмгә китерик. Кадерле Расимә Мөнировна, Мәскәү шәһәреннән килгән теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң
Матур бәйрәмегез көнне Расима Мунировна, Бахтиевка авылыннан кайын апагыз Расима Җафаровна, тормыш иптәше Петр Иванович, улы Нәим, тормыш иптәше Альбина, улы Илнур, тормыш иптәше Таня, кызы Миләүшә, кияве Рәфат, балалары белән дә кала алмаганнар. Һәм безнең тапшыруга эчтәлекле котлау хаты язганнар. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә, савыт-саба да юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен. Без килен һәм кайын апа арасында бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле, дип дәвам итә хатны Расима Җафаровна. Бик тату, Аллага шөкер, бер гаилә сыман яшәп киләбез. Бу алга таба да шулай булса иде. Баланыкларыбыз мөнәсәбәте дә турыдан-туры бездән, безнең ничек аралашудан тора. Шуңа күрә аларның туганлык җебен үзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-беребезгә карыйк. Гаиләң гәзит-журналларга язарлык үрнәк. Барысы да бар шикелле. Шулай шөкер кылып, бергәләп, туры юлдан атлап алга барыйк. Килен кеше усал диләр. Бу юк сүзләр, ышанмыйм. Мин Расимәсез, сеңелсез сыман бер көн дә бит тора алмыйм. Пешерелгән бәлешләргә чакырып алды кунакка, сагындыра шат йөзләре әгәр китсәк озакка. Энем белән 2 балагыз үстердегез сөенеп, язмасын киләчәктә дә яшәүләре көенеп. Олы юлның тузаннары туссын искән җилләрдән, ә син рәхәт сизеп яшә алдагысы көннәрдән. Үз туганым сыман якын күрәм сине, Расимә. Хак Тәгалә туры сүзне, төгәл сөйләүне сөя. Шуңа кабул ит бәйрәмдә иң җылы котлау сүзе. Бул шундый ук сабыр, тыйнак, авырлыкларга түзем. Кадерле Расима Мунировна, якыннарыгыз юллаган җыр да нәкъ сезнең өчен яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Тугайларда киләкә күк тавышы, әллә ниләр уйлатау, артта күңел сагышы. Hey, күккеннәр санамагыз, безнең калган гомерне, ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Hey, күккеннәр санамагыз, безнең калган гомерне, Ай günlərне киләчәкне юрамагыз күкләр, җиргә килгәч яшигәле, бигрәк матур җир күкләр. Эй, күкләр санамагыз, безнең калган гомерне, ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез yazmışı, kimgə küpəni yazılğan, ayrılmışı bir girdə, bu dünyanın nazından. Hey, küpənlər sanamağız, bizim qalğan ömrünə, aşıqdırmağız günlərinə, ərnetməgəz küngəlinə, aşıqdırmağız günlərinə, ərnetməgəz Күккенләр санамагыз, безнең калган гомерне, ашыктырмагыз көннәрне,
etmegez köngülini Kozan Hey! Kakukuna